тамамланганчы без аны барыбер эшләп чыга алдык. Әле безнең 4 ай бар. Сентябрь белән алганда. Шуңа күрә biz максатыбызга барыбер дә ирештек дип уйлыйбыз. Монда журналистлар, блогерлар һәм без бик рәхмәтле аларны килгәненә. Бик күңелле инде ошар дип өметләнәбез, чөнки бөтен куркуыбыз, бөтен дулкынлануыбыз шул, чөнки эшне эшлисең, инде халыкта ниндидер кайта аваз булмаса, ул иң куркынычы. Яшьләр ул визуал һәм безнең клиповое мышление дип әйтәбез инде хәзер аны әйтергә өйрәндек. Менә шушы монда бизәкләр, монда информацион, информатив, мәсәлән, кем хан булган, менә күрәбез шагыйрьләрне, бу шулай ук теге яшьләрнең тоемлавы өчен дип әйтик. Монда бик шундый матур, позитив форматта бирелгән, матур наклейкалар, матур рәсемнәр, шундый дизайн белән эшләнгән һәм кешегә позитив яктан керсәң, бик күп нәрсә салып була. Без дә шулай ук менә мин эшләшәм акциясе вакытында хәрефләре таратабыз бит инде. Кешегә позитив яктан үзебезнең идеяны, мәгълүматны салырга тырышабыз. Шуңа күрә бу шулай ук кирәкле. Һәм гомумән мин бөтен вагонны милли бизәктә күрергә теләр идем. Һәм бу проект тегене дидер кыска гына вакытлыча булмасын иде. Аның гомере озын булсын. Дөньяда шундай бер тренд бар, тематик поездлар дип атала. Берничә ел элек без менә шундай идея белән чыктык. Әйдәгез әле без үзебездә дә татар теле, башка туган телләр турында кызыклы мәгълүматларны менә шундай тематик поезд рәвешендә ясыйк әле дигән тәкъдим белән чыктык. Быел Казан мэриясе Гүзәл Рәмзиловна менә бу идеяны тотып алып, аларны тормышка ашырырга ярдәм иттеләр. Һәм менә шул рәвешле мондый туган телләр елында Татарстанда яшәүче төрле халыкларның туган телләренә багышланган шундай бер поезд барлыкка килде. Бу бик куанычлы, әлбәттә безнең төп идея һәм фикер нинди булды. Кешеләр эшкә барганда, өйгә кайтканда, гомумән транспортта барганда күпмедер вакытларын бушка сарыф итәләр. Нигә әле менә бу вакытны файда белән кулланмаска дигән идея белән чыктык. Һәм үзегез күргәнегезчә менә бу поездны мөмкин кадәр шундай баетырга булды. Беренче чиратта беренче төп фикер монда ул нәрсә? Туган телләрне белү, ул шуннан да кәттә, туган телләрне белү ул шәп нәрсә. Һәм менә безгә шулай итеп туган телләрне кадерләргә, аларны сакларга һәм үстерергә кирәк дигән фикер. Моның өчен без бик күп кенә монда файдалы мәгълүматлар урнаштырдык. Моннан тыш кешеләр менә шулай узганда, алар татар телендә, чуаш телендә, мари телендә нинди кызыклы сүзләрне тотып алып, аларны өйрәнә алалар. Һәм бу да бик әйбәт, әлбәттә ки, уңай, чөнки кеше узганда ул берничә сүзне өйрәнеп инде ала ятлаячак дигән сүз. Әлеге поезд 4 ай йөрәчәк, декабрь аена кадәр. Безнең тәкъдимебез киләсе елны бу мәгълүматларны яңартып, туган телләргә багышланган тагын шундый тематик поездларны һәм башка транспортларында шундый кызыклы форматка күчерергә. Мине Казанда мондый проектлар булуы бик тә шатландыра. Безнең телебез бик мөһим һәм без аны саклап калырга тиеш. Бу милли поездда йөрү бик кызык булды. Без татарча гына өйрәнергә түгел, бүтән телләр белән дә танышырга мөмкин монда. Менә мин әлеге бизәлгән поездга эләгүем белән бик тә шатмын, чөнки инде монда төрле халык телләрен өйрәнергә була. Бик күп кенә кызыклы фактлар язылган. Менә инде метрода эшкә барганда, телефонга текәлеп барганчы, әлеге язуларны укып, өйрәнеп барсаң, бу бик тә әйбәт идея дип уйлыйм. Һәм инде мин бу идеяның дәвамлы булуын телим.